Инде чыгышым урысча әзерләнгән, чөнки безнең Пестеров Петр Николаевич дигән куратор ФСБдан катнашырга тиеш иде. Шуңа күрә инде антиполитика алып бара дип әйтмәссез. В Актанышском муниципальном районе организован постоянный мониторинг политических, социально-экономических и иных процессов, оказывающих влияние на ситуацию в области противодействия терроризму. Исходя из анализа мониторинга, можно сделать вывод, что межнациональные отношения, основанные на взаимоуважении и доверии, закрепились в районе и являются предметом особой заботы органов муниципальной власти во взаимодействии с общественными этнокультурными объединениями и иными институтами гражданского общества. Состояние межнациональных отношений в Актанышском муниципальном районе характеризуется стабильностью, мирным взаимодействием и сотрудничеством представителей различных этнических групп. На территории Актанышского района функционирует 54 мечетей и приходов, исповедующих ислам суннитского толка ханафийского мазхаба. Представители духовенства принимают активное участие в профилактических мероприятиях по недопущению межэтнических конфликтов. Религиозные деятели ведут постоянную работу по духовно-нравственному воспитанию подрастающего поколения. Религиозная ситуация на сегодняшний день в районе спокойная. На территории района постоянно контролируется пребывание иностранных граждан. Следует отметить, что в 2020 году их прибытие на территорию района резко снизилось, что связано с ограничениями, введенными в связи с угрозой распространения новой коронавирусной инфекции. Об оперативной обстановке на территории района, связанной с прибытием иностранных граждан, дополнительно сообщит Марат Азатович. В зоне постоянного контроля субъектов профилактики находятся семьи, находящиеся в социально опасном положении. Еллар бүлгәндә безнең 2018 елда 7 гаилә учетта торган булган 14 бала белән, 2019 елда 7 гаилә 13 бала белән исәптә торган булган, 20 елда 9 гаилә 20 бала, инде 21 елда 5 гаилә 14 бала белән. Под постоянным контролем педагогов образовательных учреждений района и психологов КЦИОН Игелек үзәге находятся 167 обучающихся, включенных по результатам республиканского тестирования в группу риска, как склонные к деструктивному поведению. На каждого обучающегося составлены психолого-педагогические характеристики. Ведутся карты индивидуального психологического развития, диагностические карты. Ведется ежедневный контроль посещаемости учащихся, учащиеся вовлекаются в общественную деятельность и жизнь школы, привлекаются к волонтерской деятельности. Проводится обследование условий проживания ребенка путем посещения его по месту жительства педагогами школы. Все учащиеся группы риска заняты в внеурочной деятельности, посещают кружки, в основном это спортивные секции. Еще одна категория, с которой проводится непрерывная работа всеми членами субъекта профилактики, это лица, отнесенные к категории особого внимания, которые отнесены к данной группе в связи с устойчивым взглядом салафитского направления. На территории района таких лиц 7, из них 6 проживают на территории района, один в другом городе Республики Татарстан. В отношении каждого лица определен необходимый перечень информационно-профилактических мероприятий. Бу кешеләр белән инде органнарның, кешеләр безнең органнарның һәрдаим күз алдында торалар һәм алар инде алар турында информация кирәкле дәрәҗәдә төзелгән дип әйтергә кирәк. На протяжении 2020 года продолжалась работа по актуализации перечня потенциальных объектов террористических посягательств, в том числе потенциально опасных, критически важных объектов, объектов жизнеобеспечения, расположенных на территории Актанышского муниципального района. Шушы переченьдә инде безнең мәгариф объектлары 82, мәдәният 57, спорт объекты 6, массакүләм кешеләр йөри торган урын безнең икәү, объекты торговли, объекты размещения икәү, объекты соцзащиты өчәү һәм объект здравоохранения берәү. Барлыгы 151 объект. В настоящее время на территории района не имеют актуальных паспортов безопасности объект размещения и религиозный объект. Бу инде безнең гостиница һәм үзебезнең үзәк мәчет турында сүз бара. Калган объектлар барысы да безнең паспортлаштырып бетерелгән. Одним из приоритетных направлений в работе субъектов профилактики в районе остается контроль посещения деструктивных групп молодежи и наполнение социальной сети положительным контентом. С этой целью на базе молодежного центра по охране общественного порядка «Форпост» из числа лиц старше 18 лет создана кибердружина. которая осуществляет работу с деструктивными группами в социальных сетях. Аның турында инде безнең квартал җитәкчесе доклад ясап китә. Бу, ну, шул ук нигә килгәндә, менә профилактика эшчәнлегенә килгәндә, инде узган елны булган событиены гына алсак та, Кукмарада булган хәл Татарстан Республикасында, инде чынлап та вакытында профилактика эше башкармау менә шундый нәтиҗәгә китерде. Барыгыз да беләсез, бу теге МВД зданиесына бер студент тарафыннан нападение булды бит инде. Аннан төбенәрәк төшкән очракта, моның отчимы безнең үз вакытында инде шушы терроризм юнәлеше буенча кулга алынып, төрмәдә дә утырып чыккан һәм инде менә үзенең шул опекунга алган баласын шул ук юнәлештә тәрбияләп, кертеп җибәргән. Инде әгәр дә вакытында бу пресекация ителгән булса, бу баланың поведениесе кире тиешлечә каралган булса, бу хәл булмаган да булыр иде. Беләсез инде, ул бала шушы нападение вакытында каршылык күрсәтеп, инде атып үтерелде. Шуңа моннан чыгып инде безнең Планов Җоновны монда дип беләм, чакырылучылардан һәм инде мәгариф учреждениеләре, мәгариф управлениесе инде сездә зур хезмәт сорый торган эш булып тора инде. По данным аппарата антитеррористической комиссии в Республике Татарстан работа в соответствии с анализом результатов мониторинга политических и социально-экономических и иных процессов, оказывающих влияние на ситуацию в области противодействия терроризму за 2017-2020 года, в Актанышском муниципальном районе отмечено наивысшее значение показателей защищенности от проявления терроризма. То есть бу яктан безнең комиссия дә уңай бәяләп кителде. Также аппаратом отмечен высокий уровень исполнительской дисциплины антитеррористической комиссии Актанышского муниципального района. Особых проблемных вопросов в деятельности антитеррористической комиссии района не имеется. Вместе с тем в районе необходимо обеспечить работу глав сельских поселений, а именно обеспечить проведение пропагандистских мероприятий с населением, направленных на повышение бдительности граждан и разъяснение их действий в случае возникновения ЧС, чрезвычайной ситуации. Проведение инструктажей с руководителями организации при возникновении угрозы совершения террористического акта. Обеспечить своевременное предоставление информации о пребывании в населенных пунктах подозрительных лиц, имеющих признаки деструктивного поведения, сотрудникам правоохранительных органов. В целях выявления предпосылок формирования мигрантами закрытых селений на территории поселения, выявления и предупреждения конфликтов на национальной и религиозной почве, на территории сельского поселения проводить мониторинг складывающейся среди мигрантов обстановки. В случае выявления нестабильного климата незамедлительно информировать органы внутренних дел. В пределах полномочий оказывать содействие в работе с иностранными гражданами, сотрудниками правоохранительных органов. Также одним из недостатков аппаратом отмечен низкий уровень работы информационно-пропагандистской группы по охвату населения проводимыми профилактическими антитеррористическими мероприятиями. Недостатком отмечена деятельность муниципалитета по несоблюдению в полном объеме требований к обеспечению антитеррористической защищенности потенциально опасных объектов. То есть монда оборудование урнаштыру турында сүз бара инде, безнең шушы 151 паспортлы объектта әле җитәрлек дәрәҗәдә оборудование куелып бетмәгән һәм инде җитәрлек дәрәҗәдә саксызлык кагыйдәләре үтәлеп бетмәгән. То есть видеокамералар, металлодетекторлар, охрана турында сүз бара инде. Также необходимо организовать работу информационно-пропагандистской группы, привлекать к работе пресс-службу района и представителей Татмедиа. Включить в план работы антитеррористической комиссии на 2021 год комиссионное изучение состояния мест массового пребывания людей с целью обследования и дальнейшего приведения в соответствие с требованиями антитеррористической защищенности. Обеспечить исполнение мероприятий всеми субъектами профилактики, предусмотренных планом работы антитеррористической комиссии района. Так, чыгышым тәмам. Сораулар булса. Сораулар. Шул ук вакытта менә вообще әйтеп китәсе килә инде, барыбер ул иң менә шушы эшчәнлеккә бирелә торган категория ул студентлар. Шуңа күрә инде техникум студентларына особый игътибарны юнәлтергә кирәк дип саныйбыз инде. Һәрбер бүгенге көндә Инстаграм, башка төрле социаль челтәрләр бар һәм инде алар арасында менә бу АУЕ, Колумбайн дигән бик куркыныч движениеләр, алар инде берничә пример да бар бит инде, үзенә кул салган. Очраклар да булды бит инде районда. Менә шушы Инстаграм челтәрләре аркылы инде балаларның кайсы кергәнме ул ниләргә, ул сайтка дип әйтик инде, кермәгәнме, выявлять итеп барып була. Һәм инде моны эшләргә дә кирәк. Допустим, класс җитәкчесен генә алганчы. Кем аны карый булды? Юк, менә класс җитәкчесен генә алсак та инде, бүгенге көндә һәрбер бала безнең барыбер Инстаграмда утыра. Инстаграмга кереп караса, ул аның контингентын, контентын дигән кебек. Инде анда прекрасно бөтенесе дә килеп чыга. Шуңа вовремя монда шул ук ВК, то есть ВКонтакте тарафыннан да безнең вакытында монитор ителеп барылса, иң беренче чиратта сүз дә юк, ата-ана тарафыннан эшләнергә тиеш бу эш. Шул ук вакытта инде класс җитәкчесе дә алып бара ала. Моның өчен күп вакыт кирәкми, күп акыл кирәкми. Шулай булгач, бу вакытны күп кенә куркыныч моментларны без кисәтә алабыз. Юк түгел. Руслан хәзрәт, безнең мәчетләрдә тәртиптер бит? Әйе, Аллага шөкер. Аллага шөкер бит, әйеме? Мәчетләрдә, әйе, тәртип, әйткәнемчә, анда җиде безнең шул представитель, алар инде контролироваться ителеп килә. Ну, шул ук вакытта менә авыл башлыкларына әйтәсе килә, кайбер представительләр үзләренең балаларын укырга Төрк, Төркмәнстанга җибәрергә мөмкиннәр. Алар инде теге нетрадиционный исламга якынрак течениеләр, шул ук салафизм, аннан соң ни дигән дә бар, теге Сулейманджи дигән направлениеләр, шул направлениегә якын нидә укыталар. Шулай инде кире кайткач, ул теге нормальный Ислам динендәге кеше булып кайтмаска да мөмкин. Моңа тоже игътибарны бирергә кирәк. Безнең Ислам академиясендә бармы укучылар безнең? Юк, курсларга гына барып кайталар, хәзрәтләр. Болгарда әле безнең укырга керүче юк, әйе? Юк. Менә без быел гарәп телен без обязательно бирәчәкбез. Ары ул безнең тел, безнең графика, Коръән теле, шулай булгач, без аны өйрәтәчәкбез балаларыбызга киләчәктә. Ә безнең менә Руслан хәзрәттән әле бик олы кешеләргә өйрәтеп, бүгенге көндә укырга өйрәтәләр. Шулай бит, бик күп кеше йөри бит безнең мәчетләргә гарәп графикасын өйрәнеп. Шуңа күрә бу эш район үзәгендә дә бара ул, авылларда да.